Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында булган премьера турында инде ишеткәнсездер. Сәхнәгә Нәки Исәнбәт әсәре Миркәй белән Айсылу әйләнеп кайтты. Әйтергә кирәк, әсәр бу сәхнәдә инде 3 тапкыр куела һәм аңа бу юлы режиссер Илгиз Зәйниев алынган. Студиябезнең кунаклары Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисткасы Дания Нуруллина белән төп героиня Айсылуны уйнаучы Ләйсән Фәйзуллина. Дания ханым, сүзне иң башта сезгә бирик әле. Сез кайчандыр заманында, моннан узак еллар элек, Айсылуны беренче сәхнәгә чыгарган актриса буларак хәтердә калган кебек. Әйе, дөрес әйтәсез. Менә ул еллардан алып, бүгенге көнгә кадәр 51 ел үткән дә киткән. Үзем дә шаккатып утырам. 1966 елны мин Казан театр училищесын тәмамлаганнан соң 16 кеше тәмамладык без группада. Шул 16 кеше арасыннан кызлардан мине һәм егетләрдән Роберт Абульманбетовны академия театрына алдылар эшкә. Артистлар итеп. Билгеле, бу бик сөенечле һәм зур бәхет иде инде шундый зур театрда эшли башлавыбызга. Менә шул елны Марсель Хакимович театрның баш режиссеры булып эшли иде. Ул Нәки Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклен куя башлаган. Менә миңа яшь героиня Айсылу ролен миңа тапшырдылар. Әйе, менә зур бәхет саныйм инде. Миңа ул вакытта 20 генә яшь иде. Күрәсез, героиня белән минем яшем тәңгәл килгән. Менә шулай итеп 50 ел узган да киткән. Бик матур спектакль иде ул вакытта. Билгеле, театрның тарихында калган зур шәхесләр катнашты. Ул вакытта Гали Надрюков, Шәүкәт Биктемиров, Нәҗип Гайнуллиннар, Галия Нигъматуллина, Галима Ибраһимова, Хидият Султанов. Мин шулар арасында яшь кыз. Менә алар белән бергә бер сәхнәдә миңа шулай уйнарга насыйп булды. Менә без инде хәзер бөтенләй башка заманда яшибез. Бит Дания Нуруллина ул заманга барыбер якынрак ничектер, әти-әнисе сөйләү ашада ул белгәндер. Менә бүгенге заман артисткасына Ләйсән Фәйзуллина ул заманнар инде бик еракта калган. Менә Ләйсән, менә героиняны сиңа биргәчтен, бит синең эшли башлагач синең өчен иң авыры нәрсә булды? Иң авыры дип әйтә алмыйм, ләкин иң җаваплысы ул булды минем өчен тарихка кергән спектакльне кабатлау. Ул бит инде гел критикага бирелә, һәр вакыт чагыштыра башлыйлар. Алар булай уйнадылар, сез булай уйныйсыз. Без булай кабул итмәйбез яңача, безгә искечә кирәк дип әйтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә куркып, шул гына булды. Башкасы инде ул без нинди генә гасырны уйнамыйбыз, нинди генә вакыйгаларны уйнамыйбыз. Шуңа күрә аның инде авырлыгы юк. Нинди заманны уйнасаң да ул аны ничектер өйрәнсәң, белергә тырышсаң, һәрбер артист барлык вакытларны да уйный ала. 20-нче елларны да, 40-нче елларны да, 50-нче, хәтта безнең эрага булганны да уйнап була. Аны өйрәнү генә кирәк, кызыксыну кирәк. Миңа инде күбесенчә булыштылар олы артистлар. Менә Дания апа үзе дә бик булышты, мин аңа сораулар биргәндә, ул бер кайчан да мине җавапсыз калдырмады. Әлбәттә шулайдыр. Менә чөнки әле бит бездә менә чорны тоемлау белән генә дә бетми. Ул чорга караш үзгәрде, Дания ханым. Сезнең заманда сез чыгарган спектакльгә әле динсезлек заманнарына туры килде ул һәм әлбәттә аңа караш, аны кабул итү башкача булган. Хәзер без инде яңадан динебезгә әйләнеп кайтабыз. Без инде аңлый башладык динсез яшәп булмаганлыкны. Һәм спектакль яңаша кабул ителә. Шулай. Менә теге сез чыгарган Айсылу белән бүгенге Айсылу арасында охшашлыклар һәм аермалыклар. Аермалар, аның эштәлеге шулай ук кала инде.
Аның трагедиясы шул ук кала темасы. Ә менә куелышы һәм костюмнар, декорация билгеле икенче. Марсель Хакимович ул елларда пьесада менә ничек язылган Акъябыйның татар мөхите, авыл мөхитеме? Менә нәкъ шушылай декорациялар куелган иде. Һәм костюмнарда да. Без менә, мәсәлән, камзол иде миндә, чәчәкле вакына чәчәкле күлмәк иде, галош, юннаски инде. Менә ниндидер гомумән парик инде, калын гына чәчләр иде миндә, мин хәтерлим. Менә шундый яшь кенә кызны уйнадым инде. Аны хәзерге художниклар икенче караш карыйлар аңа, шул пьесага. Чөнки үзгәреп тора бит инде. Режиссер да икенче, художник та икенче, аннан соң менә декорациялар гомумән бөтенләй капма-каршы элеккегедән караганда. Костюмнарда аерылып тора. Шулай булса да, барыбер ул карала, уйнала шул декорацияда, аны әйтеп булмый, менә начарны, алай дөрес түгел дип, ул менә шушы карашка, шушы күренешкә тәңгәл булып тора хәзерге вакытка. Илгиз Зәйнев сезне ничек киендерде? Илгиз Зәйнев мине киендермәде, мине Булат Ибрагимов киендерде. Чөнки ул художник булды шуңа күрә. Хәзерге костюмнар индалар бөтенесе бер төрлерәк киемдә, барысы да бер үк стильдә. Ничектер алар халыкның бер-берсеннән аерылып тормавын, халык арасында ниндидер лидер яисә бу вакыйгага каршы килүче булмавын да күрсәтә костюмнар аша. Чөнки алар бер төрле, анда барысы да бер төрле. Шуны әйтмәкче булам, менә мин уйнаган вакытта аны хәтлемасы юк иде. Бу уйнагылышта менә бөтен театрдагы коллектив катнаша. Һәм костюмнарда менә шушы трагедияга ничектер туры килсен дип, бөтенесе дә шундый каңгырт күлмәктә, каңгырт яулыкларда, менә шундый кайгылырак. Әйе. Элек ничек авылда киенгәннәр шулай чагалар иде. Илгиз Зәйневның менә мин икенче спектаклендә катнашам. Беренчесе Ркаил Зайдулланың Үлеп яратты спектаклен куйды. Менә хәзер инде шы Миркәй белән Айсуда әни ролен башкарам. Безнең ул бик талантлы режиссер, драматург, аңа бик зур рәхмәт. Ул спектакльдә безнең өлкән артистлар да катнаша, массада. Шул кадәр менә 3 ай буена бөтен актерлар белән бик тырышып эшләде. Аңа бик зур рәхмәтлемен. Билгеле инде спектакль турында театрга барып карамыйча сөйләп булмый. Менә тамашачы үзе белергә тиеш. Яшьләрнең фаҗигасендә әллә диннең кырыс кануннары гаепле, әллә инде аның тирәсендәге намуссыз бәндәләр гаепле. Һәркем җавапны үзе табар. Кунакларыбызга килгән өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Спектаклегез узак барсын, уңышлы барсын. Амин. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Татар классикасы белән таныш булган кеше Мәҗит Гафуриның кара йөзләрен беренче күренешләрдә үк искә төшерер. Нәкый Сәнбәтнең бу әсәре аңа ярып язылган һәм ул беренче тапкыр 1936 елда сәхнәләштерелә. Труппаның өлкән актерлары исә 30 ел элек куелганын искә алып китте. Әле ул вакыттагы спектакль өлкәннәрнең һәрберсенең хәтерендәдер дип уйлыйм мин. Чөнки ул бик яркий спектакль иде. Анда бик шәп эшләнгән характерлар, менә бүген дә менә күз алдында бит. Кичкенә генә эпизодлар булсын, менә шул хәзрәт, аны Равил Шәрәфиев уйнаган иде бит. Мин инде теге зур геройларны әйтеп тә тормыйм, Дәүлиләрне, иләрне бар да, барсы да бит. Яшьләр белеп үссеннәр өчен, яшьләр шундый заманнарда булган бит дип гыйбрәт алсыннар өчен дә кирәк. Менә мин шәхсән үзем әгәр дә шушындый әйберләргә тотынам икән, куярга, мин режиссер булсам, мин бер нәрсә үзгәртмәс идем.
Сәхнә буш чиләкләр белән тулган. Тагын берничә көн яңгыр төшмәсә, хәлләр яман буласы. Авыл картлары корылыкны кешеләрнең бузыклыкка бирелеп китүеннән күрәләр. Кәефләр төшенке. Әлбәттә, һәр композитор үз заманын тоярга тиеш. Һәм без бу спектакльне элек совет заманында язылса да, без бит аны бүген куябыз. Без аны бүгенге дөньяның менә шул ритмына кагылып куябыз. Һәм кешенең язмышы ул бөтен заманнарда ул кызык, ул бөтен заманнарда бер дип сизәм мин аны. Чөнки мәхәббәт темасы, кайгы темасы ул мәңгелек темалар. Һәм менә бу драмада алар бик көчле күрсәтәләр һәм музыка шуны көчәйтә. Корылык бары тик Айсылу белән Миркәйнең генә артык борчымы шикелле. Аларның кавышу көннәрен көтеп хыял канатларында йөзә торган чаклары. Тик яшьләрнең бәхете кемнәргәдер комачаулый башлый һәм гашыйкларга яла ягып аларны мәсхәрә итәләр. Күптән түгел шушы әсәрне алыныр алдыннан бер ни карадым, һәр бит инде интернет тулай бер. Менә нәкъ шушындыйларны карадым мин. Бер хатыннан да таш белән атып үтерделәр. Хәзерге көндә дә бара торган әйбер. Менә шушы куркыныч килә хәзер ыжгырып. Кешеләрнең вахшиләнә баруны, кеше әйтәләр инде, что без цивилизациягә барабыз. Минемчә кирегә бармый микән дигән әйбер. Ул заманча куеп булмыйдыр инде. Чөнки без үзебездә бик нык үзгәрдек. Театрда үзгәрде, тамашачыбыз да үзгәрде, тормышыбыз да үзгәрде. Хәзер ул вакыттагыча куеп булмыйдыр. Шуңа күрә менә Илгиз эзләгән бүгенге көнгә аның нәкъ исәнбәт куйган проблемаларны бүгенге көнгә, чөнки анда вечный тема.